Сәлем қызлар малалар. Сіз әкият тыңларға әзірме? Әзір болсағыз, бүгін мен сізге ой білән құяш турында әкият сөйләшәкмен. Сіз ой білән құяшның неге ұшырашмағанын білесізме? Білмейсіз, әкиятны тыңлағаш, сіз аны һичшиксез білерсіз. Оңайлы итеп отырығыз, әкиятыбызны башлыйбыз. Ой белән құяш элекке заманда гел бер җирдә тормакчы булганнар. Шуннан соң бөтен кошларны җыеп, моның турында җыелыш ясаганнар. Кошлар үзләренең ризалыкларын белдереп, кулларын куйганнар. Ләкин кошлар арасында бер генә кош кулын куймыйча калган. Ул ярканат икән. Башка кошлар ярканаттан сораганнар. Ник бүтән кошлар кул куйганда, син генә кул куймыйча калдың дигәннәр алар. Кулны мин шул сәбәпле куймадым. Кояш белән ай гел бер җирдә генә торсалар, җил дә бер яктан гына исәчәк. Һәм агачлар кәкре булып үсәчәкләр. Игеннәр дә кояш төшкән урында гына үсәчәкләр. Ә кояш төшмәгән урында үсмәячәкләр дигән ярканат. Шуннан соң башка кошлар әйткәннәр. Дөрес әйтә шул, кояш булмаган җирдә иген үсми инде ул, дигәннәр. Һәм ай белән кояшка бер җирдә генә тормаска, әйләнеп йөрүгә карар чыгарганнар. Шуннан соң кояш ярканатка әйткән: "Мин сиңа үз яктылыгымда йөрергә рөхсәт итмим", дигән ул. Шунлыктан ярканат хәзер дә көн яктысына чыгып йөри алмый икән. Ай ярканатка бер сүз дә әйтмәгән. Шуңа күрә ярканат ай яктылыгында йөри ала икән. Кояш белән айның әйләнеп йөрүен бөтен кешеләр һәм бөтен кошлар дөрес итеп кабул иткәннәр. Шуннан соң игеннәр дә бик әйбәтләп үсә башлаган, җиләк-җимешләр дә пешә икән ди. Менә шулай, дусларым, сезгә яхшы кәеф теләп, бүгенге мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз! Бер абзый кибеткә кергән. Кибеткә кергәндә киштәдә бик матур ялтырап торган флейтага күзе төшеп, аны сатучыдан сораган. Шулай итеп ул кибеттән чыгып китә. Кибеттән чыгып китә дә бу тизрәк өенә чаба. Үзе чаба. Кыйма аша ишек алдына тыга. Тыгуы була, моның башы да бамбук кыймага кысылып кала.